Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны юктан бар итеп, адәм балаларын шушы барлыклар арасында иң хөрмәтлесе итеп яралткан, шушы адәм баласына дөньядагы барлык нигъмәтләрне дә бүләк итеп, нигъмәт итеп биргән Раббыбыз Аллаһ субханаху ва тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз һәр вакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, бөтен эшләребездә үрнәк булып торучы Аллаһы Тәгаләнең иң сөекле пәйгамбәренә чын күңелләребездән әйткән салаватларыбыз, сәламнәребез һәр вакытта ирешеп торса иде. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: "Ва тубу иля Аллаһи джамиан әйюһал муъминуна ләгалләкум туфлихун." Эй мөмин мөселманнар, барыгыз да Аллаһ Тәгаләгә тәүбә кылыгыз. Тәүбә кылыгыз. Барыгыз да ди, җәмиан, җәмиан барыгыз да. Кемнәр гөнаһ эшли, менә зур гөнаһ эшләгән, кечкенә гөнаһ эшләгән, алар тәүбә кылсыннар дими. Гөнаһ эшләгәннәр тәүбә кылсын дими. Ва тубу илаллаһи җәмиан әйюһал муъминун. Ничек дип җәмәгать, әй муъмин мөселманнар, әй муъминнәр, әй ышанучылар ди. Барыгыз да тәүбә кылыгыз ди. Ничек тәүбә кылабыз? Хәтта җәмәгать кешеләр тәүбә кылыр өчен Үзен хәтта гөнаһлыга да санамый кеше. Ә мин тәүбә кылырлык нәрсә эшләдем соң әле дип әйтергә мөмкин. Каядыр ялгыш караган, кемгәдер ниндидер ялгыш сүз әйткән, кем хакындадыр нәрсәдер начар уйлап куйган, Рөхсәтсез алган, шаяртып кына булса да икемне ялганлаган, кемнеңдер сүзен, ялган сүзен тыңлап утырган, кемнеңдер әшәке сүзен тыңлаган һәм анарга риза булып торган, кемдер оятсыз мәзәк сөйләгән дә анарга риза булып торган, көлеп утырган. Ягъни гөнаһлар менә җәмәгать ничек иттереп тузан куна, тузан. Менә адәм баласына шушылай кунып тора тузан һәр вакытта. Акыл ияләре әйтә, агач яфраксыз кеше гөнаһсыз булмый дигән әйтем бар. Шулай дип әйткәннәр. Һәм пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям, "Куллу ибни Адама хатта." Һәрбер адәм баласы туктаусыз бер тапкыр хата эшләгән түгел. Хатта дигән сүз хата дигән сүздән алынган. Бunda хатта дип әйтелә, каты басым ясап, тәждид белән хатта гел хата эшләүче, гел гөнаһ эшләүче. Менә хәзер гөнаһ эшләде дә, бераз гөнаһ эшләмичә торды түгел. Әлбәттә, зур гөнаһларга бу әлбәттә бара мондый төшенчә. Ләкин адәм баласы гел гөнаһлы. Ва хайрул хаттаин Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Шушы хата гөнаһларны эшләүчеләрнең иң хәерлеләре бар, иң хәерле. Шушы хата гөнаһларны эшләүчеләрнең иң хәерлесе ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям ва хайрул хаттаина ат-тәввабун. Җәмәгать монда да таибун түгел. Тәибун да тәүбә итүчеләр. Ләкин тәүвәбун ул нәрсә ул? Гел тәүбә кылып торучы. Атнасына бер, аена бер, Елына бер түгел, гел тәүбә кылып торучы. Ничек иттереп? Әстәгъфируллаһ вә әтубу иләйһи. Әстәгъфируллаһ. Аллаһыдан гафу сорыйм. Вә әтубу иләйһи һәм аңа кайтам, ягъни гөнаһларым белән, ягъни гөнаһларымнан тәүбә кылып, анардан ялварып сорыйм. Вә әтубу иләйһи. Әстәгъфируллаһ вә әтубу иләйһи. Җәмәгать, гадәтләнергә кирәк шушы хаталарыбыз, гөнаһларыбыз өчен гафу сорауга. Җәмәгать, гарантия биреп әйтеп булмаса да, бик күп кеше тәүбә кылмый. Мәсәлән, Абдулла ибн Гомәр әйтә радияллаһу анһума, Гомәр ибн Хаттабның улы, менә ди пәйгамбәребез янында ди утыра идек ди. Мәҗлис. Мәҗлис утырыш дигән сүз. Утырып сөйләшәләр, дәрес, вагаз, сорауларга җавап, ниндидер бер вакыт эчендә утырып сөйләшәләр. Шул вакытта ди без анардан ди Абдулла ибн Умар әйтә, радияллаһу анһума, без шушы утырыш эчендә анардан ди ишетә идек ди 100 тапкыр тәүбә кылганын ди. Шушы утырыш эчендә шушы сөйләшү барган арада Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм 100 тапкыр тәүбә кыла иде ди. Тәүбә истигъфар кыла. Җәмәгать, кем хакында монда сүз бара? Кем хакында сүз бара монда? Аллаһ илчесе иң хәерле пәйгамбәрләрнең иң ахыргысы Аллаһ Тәгаләнең сөекле пәйгамбәре тәүбә кыла. Элек җәмәгать пәйгамбәрлеккә хәтле 40 яшенә хәтле бер нинди зур гөнаһ эшләмәгән кеше. Исерткеч эчмәгән. Әбу Бәкер дә шулай ук, радияллаһу анһу. Зина кылмаган. Сихр белән шөгыльләнмәгән. Алдамаган, аны җәмәгать бөтен халык раслаган. Әмин, ышанычлы кеше дип, тугрылыклы кеше дип исем биргәннәр. Әмин дип исем биргәннәр. Бер вакытта да урламаган. Бернинди искә алырлык, бернинди зур гөнаһы юк. Пәйгамбәр булганнан соң, җәмәгать, ул элек эшләмәгән гөнаһларны эшләве мөмкинме аның, җәмәгать? Юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, синең ди элеккеге гөнаһларың да ди. Кечкенә гөнаһлар. Һәм киләчәктәге гөнаһларыңны да гафу иттек ди. Һәм шул кеше Аллаһ Тәгаләдән гафу сорый. Әстәгъфируллаһ ва атубу иләйһи. Аллаһумма гфирли. Аллаһумма гфирли. Раббым мине гафу ит. Раббым мине гафу ит дип. Җәмәгать, без нинди урында һәм ул нинди урында Аллаһ илчесе? Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән шушы искә алынган хадистә иң хәерле хата гөнаһлар эшләүчеләрнең иң хәерлесе алар ди гел тәүбә кылып торучылар ди. Һәм хәтта өйрәткән Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әстәгъфируллаһ аллази ла илаһа илля хуал хайял кайюм ва атубу илейхи дип әйтеп, шушылай дип әйтеп, тәүбә кылган кешенең ди Аллаһ Тәгалә хаталарын, гөнаһларын гафу итәр ди, хәтта ди ул кеше ди сугыш кырыннан дошман күренгәч, сугыш кырыннан качып киткән булса да ди. Ә сугыш кырыннан качу ул җәмәгать җиде зур әшәке халәк иткеч гөнаһлар арасында дезертирство, ягъни сугыш кырыннан качып китү. Шушы кешенең дә ди Аллаһ Тәгалә ди, шушылай гафу сораса, Аллаһ Тәгаләдән. Кабат кайтмау нияте белән шушы эшкә кабат кайтмау нияте белән тәүбә кылып сораса, аның гөнаһысын гафу итәр ди. Өйрәткән Әстәгъфируллаһәлләзи. Гафу сорыйм шул Аллаһтан. Ла илаһа илләһу. Анардан башка һич иләһ юк, гыйбадәт кылырга яраклы. Хайял кайюм. Ул тере һәм мәңгелек. Вә әтубу иләйһи һәм аңа мин тәүбә кылам. Әстәгъфируллаһаллази ла илаһа илля һуәл хайюл кайюм вә әтубу иләйһи. Тәүбә кылам, гафу сорыйм. Шушы кешенең хаталарын, гөнаһларын гафу итәр. Җәмәгать кайбер кеше тәүбә кыла, берәр якын кешесен югалткач. Кайсы берсе төш күреп, төшен дә Аллаһ Тәгалә күрсәтә. Бер кеше тәүбә кылган баш сөяген күреп. Баш сөяген күрә. Череп, баш сөяге. Кара әле, бу кеше бит кайчандыр минем шикелле яшәгән, дөньяда кайчандыр аның гаиләсе булган, әти-әнисе булган, тормыш иткән, баш сөяген күрә шушы кешенең. Мин дә шул хәлгә кайтачакмын. Аллаһ Тәгаләгә мин дә шул хәлгә калачакмын, Аллаһ Тәгаләгә кайтачакмын дип әйтеп тәүбә кыла. Һәм менә җәмәгать шул урында әйтәсем килә, Мәлик ибн Динар дигән табигыйнның тәүбәсен. Мәлик ибн Динар. Ничек тәүбәгә килдең? Ничек тәүбә кылдың дип сораганнар шушы изге бәндәдән. Исерткеч эчә торган булган. Шәгъбән аеның уртасында ди, җомга кичендә мин ди исерек ди. Хәтта ди кичке намазны ди ястү намазын мин укый алмадым ди. Күрәсез җәмәгать, исерек булган намаз калдырмаганнар алар бер вакытта да. Исерек вакытларында калган. Намаз намаз турында сүз юк җәмәгать, намаз укыганнар алар. Һәм шул ди җәмәгать, шул йоклап, исерек килеш йоклап киткәнмен ди. Һәм төшемдә ди күрдем ди кыямәт көненең җиткәнен ди. Каберләр кубарылган, кешеләр кыямәт көнендә. Һәм ди мине ди бер зур бер елан ди артымнан куа ди. Качтым шушы еланнан ди. Авызын зур итеп ачкан кап-кара елан. Кара зәңгәр елан ди. Җәмәгать бу төшнең җәмәгать инде анырга өнендәге кебек күренүе Аны этәрә тәүбәгә. Бу әле йокыда. Очраттым ди бер бабайны ди. Чиста киемле бер пак кына бабайны ди очраттым. Мине коткар шушы еланнан дип әйттем ди. Бабай елап җибәрде дә ди, әйтте ди, мин зәгыйф, көчсез карт, булыша алмыйм. Менә шунда таба йөгер дип әйтте ди. Барып җиттем ди бер шушындый бер упкын, аста ди катлы-катлы ут. Егылып төшә яздым ди шушы еланнан куркып ди аска ди һәм кычкырып әйттеләр, син монда лаеклы түгел, кире борыл дип әйткәч ди, тынычланып кире борылдым ди. Артымнан ди куа ди шушы ди елан ди. Шушы бабайны тагын күрдем ди. Мин синнән ярдәм сорадым, ник мине шушынардан коткармыйсың дигәч, тагын әйтте ди, мин зәгыйф, хәлсез карт, көчем җитми анар, анардан коткарырга дигәч, шушында таба тауга таба йөгер дип әйттем. Әйтте ди. Тау, искиткеч матур тау, матур капкалар белән, пәрдәләр кырылган ефәк. Кердем ди шушында ди. Фәрештәләр кычкырдылар ди, пәрдәне күтәрегез, пәрдәне ачыгыз дип. Бәлки бу кешенең анда калдырган бер изгелеге бардыр. Дип әйттеләр ди. Җәмәгать бу кешенең 2 яшендә үлгән кызы була. 2 яшендә үлгән кызы. Кердем ди, балалар йөгереп чыктылар ди. Шушы балалар арасыннан кызым килде ди, әти дип әйтеп ди. Мине кулымнан тотты да ди. Уң кулы белән ди, еланга, еланга ди, ишарә кылып ди, аны куып җибәрде ди. Шул вакытта кызымнан сорадым ди. Эй кызым, Кем ул, нинди елан ул минем арттан куа? Бу син тәрбияләгән, син көч куәт биргән, гомерең буе тәрбияләгән бызык гамәлләрең, харам эшләр. Синең эчкән исерткечләрең һәм синең эшләгән башка гөнаһларың дип әйтте ди. Ул шуңа күрә көчле синең артыңнан куа, сине хәләк итәргә, җәһәннәмгә төртеп төшәргә тырышты шушы начар гамәлләрең дип әйтте ди. Ә теге бабай кем соң ул? дип сорагач, кызым әйтте ди, ул бабай Синең эшләгән изге гамәлләрең, ләкин шушы куркыныч еланнан, шушы куркыныч харамнардан, әшәкелекләреңнән коткара алырлык дәрәҗәдә булмаган изгелек изге гамәлләрең, хәлсез карт. Шуңа күрә ул хәлсезләнде, бозык гамәлләрең аркасында дип әйтте. Менә җәмәгать, шушы Төштән соң сискәнеп, куркып уяндым, ди. Һәм шуннан соң барып исерткеч салынган бөтен савытларымны ди чыгарып ди түктем. Савытларын ди ваттым ди. Һәм шуннан соң тәүбәгә килдем. Менә шушы җәмәгать тәүбәгә килгәннән соң, тәүбәгә килеп, төнлә намаз укый, Аллаһ Тәгаләдән гафулар сорап. Менә бу җәмәгать, бу тәүбә кылуның билгесе. Төнлә намаз укыган вакытында бер карак кергән хәтта. Караңгы, карак ири өй эчендә карап, нәрсә алып чыгарга, бер нәрсә дә таба алмый алып чыгарлык. Өендә бер әйбер юк. Бу моны намаз укыганнан соң сәлам биреп, бу кешене күрә дә, әй фәлән, Бер нәрсә дә таба алмадыңмы әллә ди, дөньяныкын таба алмадыңмы ди. Юк бер әйбер дә алырга. Ә телисеңме ди, ахирәтнекен алырга ди. Теге кеше инде югалып калыпмы, телим ди, бар тәһарәт ал ди, намаз укы ди. Полициягә алып бармый. Тәһарәт алып ике рәкәгать намаз укыйлар икән. Иртәнге намазга азан әйткәч, иртәнге намазга баралар. Иртәнге намазга баргач, бу кеше кем дип сорыйлар? Бу кеше карак ди. Урларга кергән иде ди миңа ди. Ләкин без аның үзен урладык ди. Ягъни Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушы изге бәндә күрәсез җәмәгать, тәүбә кылган кешеләрнең сүзе Аллаһ Тәгаләгә якынайган кешеләрнең сүзе дә үткән кешеләргә. Өенә кергән карак аның белән җәмәгать әйбер урлап чыгасы урынга яки качып чыгасы урынга аның белән бергә тәһарәт алып намаз укый. Аның белән бергә хәтта намазга бара. Күрәсез, Аллаһ Тәгалә адәм баласының ихласлылыгы сәбәпле башка кешеләрне туры юлга күндерә. Шуңа күрә җәмәгать без адәм балалары, адәм балалары, атабыз адәм гөнаһ эшләде. Җәннәттә вакытта. Һәм аның балалары да гөнаһ эшли һәм эшләячәк, дәвам итә. Аллаһ Тәгалә шушылай иттереп безне дөньяга китергән. Ләкин Аллаһ Тәгалә ярата кемнәрне? Тәүбә кылучыларны яратам ди. Гафу сораучыларны яратам ди. Әгәр сез гөнаһ эшләми торган булсагыз, ди, Аллаһ Раббыбыз әйтә. Әгәр сез гөнаһ эшләми торган булсагыз, мин сезне ди бу дөньядан алыр идем дә ди, гөнаһларны эшләүче, эшли алучыларны дөньяга китерер идем, бүтәннәрне ди, сезнең урынга. Һәм алар гөнаһ эшләр эшләгәннән соң тәүбә кылырлар иде ди. Менә Аллаһ Тәгалә тәүбә кылучыларны ярата. Адәм баласы ул. Телиме, теләмиме, барыбер нәрсәдер булса, яки эшләп, яки уйлап, яки сөйләп, нәрсәдер эшләргә мөмкин. Ләкин Аллаһ Тәгалә тәүбәне биргән адәм баласына бүләк иттереп. Иблис нәрсә дип әйтә җәннәттән куылган вакытта? Эй Раббым ди, синең бөеклегең белән ант итеп әйтәмен ди. Аларның тәннәрендә җаннары булган вакытта мин аларны адаштырырмын ди. Менә монда бугазына җитеп, җаны чыгар дәрәҗәгә җиткән вакытка хәтле шайтан гел иблис адаштырырга тырыша, гел юкка чыгарырга тырыша, гел тайпылдырырга тырыша. Тәннәрендә җаннары бар вакытта ди, яннарыннан китмәм дигән. Ә Аллаһ Тәгаләнең җавабы: Мин бөеклегем белән, олылыгым белән ант итеп әйтәмен ди. Үзе белән Аллаһ Тәгалә ант итә. Алар ди, миннән гафу сораган вакытларында ди, тәүбә истигъфар кылган вакытларында мин аларны һәр вакытта гафу итәр итәчәкмен. Иблиснең эше барып чыкмады. Тәнебез дә, җаныбыз бар вакытта тәүбә истигъфар кылабыз икән, Аллаһ Тәгалә ул кешеләрнең хаталарын, гөнаһларын гафу итәм ди. Аллаһ Тәгалә гафур, гафу итүче, рәхимле, тәүвәб, ул тәүбәләрне кабул итүче, һәр вакытта рәхим һәм рәхимле. Ләкин җәмәгать тәүбә кылырга куша Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да шушы ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, иманнарыбызны куәтләп, тәүбәдә, истигъфарда, Аллаһ Тәгаләдән гафу сорауда, сорауда булуны Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да барыбызга да насыйп итсә иде. Вальхамдулиллаһи раббил аламин. Акулу каули һаза ва астагфируллаһ ва лакум ва лисаирил муъминин.